Диләрә Сиддиқова. Биктау районының Зур Битаман авылында ул менә соң әле 1-2 атна эчендә генә читек чигү кәсебенә керешкән. Менә яңа һөнәр үзләштерә. Шундый аппарат бар. Булдан шулай көйләгәннәр. Айлар шәп йөрдеме? Бик кремлеме соң бу эш, Диләрә апа? Ярый. Күпмегә төшә, күпме акча эшләп була? Менә бер чәнчемен 100 сум шушының. Менә чәнчегән сайын, 100 сум булды, 200 сум булды дип чәнчисең туктатып. Менә шулай. Кушасың аны. Менә ырчыклар миңа күп кирәк дип, менә бер хатын эшләтеп алып килде. Ырчыклары нигә шул хәтле күп микән дип. Менә эш хикмәт шушында икән. Моны бөтерү нәрсәгә кирәк, Диләрә апа? Менә ялгаганда матур була. Эшлә. Менә шул кискән җиргә бит шушы җипне куясың, менә моны кырга урын инде хәзер. Каягына тыгып куйсың. Ага. Бетердек, хәзер карыйбыз. Менә шунда кожаның бер ягына тыгасың да, менә моны шулай 3 мәртәбә чорныйсың. Шунда менә монда тотасың да, менә кожаның бу ягына чыгарып, монда тыгасың. Бу ягына менә монда җип калды бит, шуны әзгенән шулай тартасың да, шуңа икенчене тыгасың. Бу менә башлап китү әле. Бик әйбәтләп шулай тартырга кирәк инде. Бу җипләр инде җипсен тартканда өзелмәслек махсус шундый җипләрме? Ие, җипләрен дә кайтаралар, аны балавызлыйбыз. Чтобы теге су үтмәскә, су да үтми буларга, бу читекләргә. Бу настоящий кожа булар, настоящий булар. Чын күннән. Бармаклар тишелмиме моны эшләгәндә? Тишелә, какой тишелә. Баштарак өйрәнгәндә бигрәк тә тишелде. Хәзер ярый инде, алай бик кертмим. Менә 200 тәңкә булды, икенче тишелми ясады, Диләрә апа. Ие, менә шулай. Бер читек күпмегә төшә, Диләрә апа? Бер читек чигү. Төрлечә менә шул чәнчемеңгә карап инде. 5000, 4500, 3500 ничек була инде, бизәгеннән карап. Бер бизәкне чигү күпме вакытны ала? Менә мин бер атнада чигеп бетерә алам бер читекне. Менә ул күрше кылар апай. 3 көндә чигеп бетерә. Димәк, бер атнада 5000 акча аша мөмкин дип апа, кулың гына эш белсен. Ие. Менә шул утырга кирәк инде, әнә күт астында шул күрә. Ие, кис белән утырам инде, 11ләргә кадәр утырам менә шуны чигеп. Менә бу җайланмасы кожа шулмасын өчен кирәкме? Менә тартырга кирәк кожаны. Ага. Шуны да инде тарттырасың. Менә бу кожасы тишелеп бетә, анысын алыштырырга кирәк. Моны биреп тыгырга кирәк, бер яңадан да, монда куйганда да. Мин бик оста чигүче түгел инде әле. Әле старысыз, Диләрә апа. Ие, ну Өйрәтүче апам булдырасың ди инде. Булдырмасам алай читекләр бирмәс иде. Бу бик күп чигә, о. Ие, бу бит инде онтылып калган һөнәр хәзер элекке. Нәрсә чигеләр? Читекләр, тагын нәрсәләр? Менә әле безгә артистларга чиктертәләр, биюгә бу читекләр чиктек. Артистлар менә биегәндә кияләр бит шуны. Ие, аңа менә мендәрләр, менә шул 50-50 микән алар мендәрләр чиктеләр алар, анысы миңа ук бирмәде әле. Аны ботинкалар, артсыз башмаклар менә алдына чигәсең шуның. Бер башмакны күпмегә чигеп бирәсез? Ничә сум түлиләр? Башмагына күпме икән аның? 500 мең сумы, 1000 сумга чыгадыр, ие. 1000 суммы? Бер башмакны чиксәң, 1000 тәңкә кызлар эшлисең. Ие. Акча эшлисегез килсә, өйрәнегез ди. Акча эшлисегез килсә. Ие, менә шул әз булса да дип мәйтәм, тукта инде айсың. Иде өйрәнеп карыйм дип. Ул менә битен әйберләрен бирде миңа. Материалын бирәләр, үрнәген бирәләр. Утырып эшлисе генә. Җипләрен бирәләр, кайта. Ие. Ну, җипне инде катлыйбыз. Ул менә шушылай бик нескә ул. Менә монда 12 кат. 12 катлы җип белән чигәргә кирәк, әмма читергә кирәк. Төрлесендә инде кайберсендә 10 катлы белән генә чигәсең, кайберсен 12 катлы белән. Менә шулай бик әйбәтләп бырып чигәргә кирәк инде. Шул вакытта гына матур була, әйме? Ие, шул вакытта матур чыга инде. Безнең чигелгән өлеш бу яктан карыйбызмы, теге яктан? Юк, бу кире ягы моның. Бу кирәк газәйләндереп менә карыйк әле без. Бу ягы шулай була. Менә шундый матур итеп узыр чигелә. Ие. Менә читекләр юк бит.
Җиләр апага уңышлар һәм бу Әйе. күреме бик сөендерсен аны. Әйе, Керемле амин, булсын амин, шәһәре. шулай булсын. Әйе, менә шулай итеп.